эш беткәч уйнарга ярый. Бик матур бер җәйге көн, өстәл янында бер сабый. Ян тәрәзә каршысында иртәгә дәрсен карый. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. И сабый ди, әйдә тышка, ташла дәрсен, күңелле аш. Бу кояшны сүзенең каршы җавабында бала: Тукта, сабыр ит, уйнамыйм ди, уйнасам дәрсем кала. Ул шулай дип, кимчелек бирми укырга дәртәне. Бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәрсенә. Җитте бик күп төштән, торма бер җирдә һаман. Шикче тышка, нинди әйбәт, нинди чип уйнар заман. Тукталы, бетсен дәрес ди, әйтмәсен дә уйнарым. Син дә сайрасын матурлап, мин авазны тыңларым. Шул вакытта өй түрендә бакчада бер алмагач. Чакыра тышка сабыйны, әйдә тышка, күңелле аш. Алмагачның сүзенең каршы җавабында бала: Юк сикле, алмагачым, уйнасам дәрсем кала. Күп тә үтми, бу бала куйды тәмәкләп дәрсенне. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр китапны барсынны. Шунда аңар бик матурлап, елмаеп көлде кояш. Шунда аңар кып-кызыл зур алма бирде алмагач.